Я, қайда ул һин, Нимә күпә көндәр ятаһың анда? Бик кыйналу миңа. Нимә булды? Нимә гырып ятаһың күпә көндәр? Эш эшләмәй сыгып. Белмәйем бисәкәй, мин нишләптер авырып киттем әле ул. Врач сакыртаң белә. Шулардан сыскан гына күтендә яра булһа ла, врач сакыртый башлайлар. Уф, Аллах. Хәзер сакыртам, хәзер. Так, кайда безнең больной, ха? Ирегез бик каты авырый, уны даваларга була, уга күбрәк игътибар кирәк, уны назларга кирәк, күп нәмәне рөхсәт итегез, Әй, балыкка барып килһен, һунарга, дуслары менән сыгып һыра эсеп килһен, югыйһә ирегез үлә. аңлашылды. Рәхмәт, рәхмәт иптәш доктор, рәхмәт. Бисәкәй, врач нимә дип әйтте? Үләң дип әйтте. غفوت مني